Ерак чакрымнарда, тузанлы юлларда уй кичерешләр янчыгы төялә тула бара. Кая гына барып җитмәдек, Идел, Ык, Җаек буйларын гиздек, Кавказ тауларына мендек. Ата-бабаларыбыз тамырларының һәр күзәнәген тибрәткән, халкыбызның әле чабылмаган, корымаган, сүнмәгән, сүрелмәгән тирән тарих эзләренә дә тап булдык. Бүгенге көн сулышын да сиздек. Тарих буенча заяга үтмәгән сансыз исәпсез бу гомерләр өчен сөендек тә, үртәлдек тә, борчылдык та, тетрәндек тә. Шул мизгелләргә янә кайтасы, уйланып та әйтелмәгән, сөйләнеп тә бетмәгән сүзләрне җиткерер вакыт, узган елны бер йомгакка урыйсы чак та җитте бугай. Кайнап кына аккан Идел аша Тәфтилевләр кисәү таба алмас. Ир-егеткәйләрнең ай өмөтен Тәфтилевләр генә буа алмас. Никтер бу язманы Тәфтиләү көеннән башлыйсы килде. Бигрәкләр дә үзәк өзгеч җыру бит. Татар халык иҗатында берничә төрдә сакланган, Тукайыбыз мөкатдәс моңлы сазга тиңләгән Тәфтиләү җырының шишмә башы кайда диярсез? Белмичә кала күрмәгез. Ул уңдырышлы, табышлы якларга Башкортстанның Бүздәк районының Килем авылына барып тоташа диләр. Бу авылның тарихы 18нче гасырларда Идел буйларыннан Урал тауларына, Орынбур далаларына кадәр барган, халык күтәрелешләрен рәхимсез рәвештә бастырган һәм дә аның хәтерендә кансыз бер җәзалаучы булып калган Алексей Тәфкилевнең бер буын дәвамчылары белән дә бәйле. Бабалары гөнаһларын кичерә алмаслык хаталарын аклар өчен, халыкның рәхимлеген, рәхмәтен яулар өчен Тәфкилев дәвамчыларына әле күп тырышлык куярга туры киләчәк. Шуның иң зурысы ул ислам динен кабул итеп, Килем авылында тирә-якның күрке булган, иман нурын шәшеп торган мәхәббәт бина ак мәчет төзетү буладыр. Әмма 20нче гасыр башында мәчетләрне, тарихи һәйкәлләрне җимерә башлау халык күңелендәге иң изге хисләрне таптауга тиң була. Бу гыйбрәтле тарихны киләчәк буыннарга тапшыруда, буыннар чылбырын ялгауда, борынгы мәчетләрне, биналарны торгызуда, гомер бакый авылда яшәп, балаларга дин, туган тел дәресләрен укыткан, татар халкының борынгы язма мирасын җыйган авыл мәчетенең имамы Мәхмүд хәзрәтнең изгеләрдән саналган гамәлләре бик зур әһәмияткә ия. Сезнең өчен менә бу тарихны торгызу, бу тарихны янәдән кешегә кайтару эше нинди әһәмияткә ия? Буйлап караганда зур әһәмияткә ия инде ул. Менә заманында мәчетләрне мыскыл иттеләр, мәчетләрне сүтеп сиркәүдә төзеттеләр, шундай ни булды бит инде ул. Ул юкка гына әйтмәгәндә, башта бит иң беренче чиратта Алла Тәгаләне танырга кирәк. Ни өчен безне яраткан? Безне бәндәләрне яраткан, bütün ризыгын, нигъмәтен биргән, сөенеп, шатлап, аннан икенче чиратта үзеңне танырга кирәк. Кем син, нигә дөньяга сине Алла Тәгалә яраткан? Нәрсә эшләргә тиессең? Һәркемнең үзенең бурычын үзе аңлаша, bütün кешеләр шулай ярдәм итеп баралар, алхамдулиллах, шөкер. Безнең көйебезне кем көйләр, без булмаса кем эшләр дип бу тормышка үз сукмагын салучылар күзгә әллә ни еш чалынмый. Тыйнаклык, аз-сүзлек, тырышлык, булдыклылык халкыбызның күркәм гадәтләре бит. Ерак сәфәрләрдән якын җаннарны күзлисең һәм тургайдай ошынган йөрәкләрне табасың. Алар азлар түгел, алар күпләр. Фина ханым, әйтегез әле, ни хисабына гомумән әйткәндә менә татар авыллары яши бирә әле? Татар авыллары яшәргә тиеш, әгәр дә яши, шундый кешеләр үз милләтен яраткан, үз җирен, үз төягендә кеше булып яшисе килгән халыклар менә яшәп яталар инде, Аллага шөкер. Менә мин хәзер монандагы чүген карасам да минем өчен нык кадерле бер зур чәчкә күк хис итәм. Аны инде мин уйлый торганым,
Корт кешеләр мен әйтәм, чоты ялгышалар әзрәк, не шушы чүпне дә сагынып алам икән дип. Менә шушыларны мин бер көн чыгып карамасам, икенче көнне мал тапап китсә, шушыны барып, "Эй, сине тапаганнар" димән. Ул шын барлыкта ул сагындырта икән. Бар нәрсәсе күкрәп үскән, бар яктан җитешкән, чәчәкләргә күмелгән, тормышы җайга салынган төз, җыйнак күпме татар авылларын күрдек. Туган үскән җирләргә, киндек каны тамган туфракларга, тәүге тәпи баскан сукмакларга, нигез йортка, тереклек иткән җирләрдән кимсенмичә, ата-баба мирасына гомер буе тугры булып калганнарның рух ныклыгы, бер мәгънәгә, бер максатка салынган яшәеше, үҗәтлеге, кыюлыгы гаҗәпләндерә дә, сокландыра да. Шунда шәп китәсе генә килеп тора. Концертлар биткәч, кыен була безгә өйдә. Кая барырга да белмибез. Бер-беребезне согынабыз, магазиннарда очрашсак кочаклашабыз. Эх, бары шушы көннәр дип. Халык ничек кабул итәсең? Давай тагын күрсәтегез. Менә бу күрсәтүне 4-нчегә күрсәтәбез инде. Бер елау, бер көлү театр, бер елау. Мындагылар да җыладылар, ана Дамир Фанузович та җылады, без театр күрсәттек. Без җыладык. Алар белән эшләү җиңел. Алар үзләре менә шушы үткәннәрне хәтергә төшереп, шушылай бергә сценарийлар төзибез инде. Бергә матур җырлар җырлыйбыз. Минемчә, алар менә шушы үзләренең балаларына шушындый менә элекке үткән замандагы юлларны, гореф-гадәтләрне тапшырасылар килә дип уйлыйм инде. Менә шуның өчен рәхәтләнеп теләк белән йөриләр шушы төрле фольклорларга. Хөкүмәт ныклап авылга табырылырга тиеш. Авылга табырылырга тиеш. Авылларда кеше санын арттыру турында уйларга кирәк, барыбызга да. Шәһәрләрдә түгел, авылларда кеше санын артырга тиеш. Бүтән халыкны шәһәргә җыеп кенә яшәп булмый бит. Иң мөһиме авылда кешеләр булырга тиеш. Ныклы, төпле, сәләтле кешеләр булыр. Белемле, кешеләр авылда булырга тиеш. Гөмер бакый бүтән кешеләр авылдан чыккан. Аның военныйларда, летчикларда, космонавтларда, язучыларда, шагыйрларда, җырчыларда, композиторларда бар да авылдан чыкканнар бит, барысы да. Авыл яшәүче ганагы. Без бит җир кешеләре, без җир шарында, без барыбыз да җир балалары. Безнең туган илебез, туган җиребез җир, гомум алганда. Без барыбыз да җир балалары, җирдән чыкканбыз, җиргә китәбез. Шуның өчен җир ул яшәүче ганагы. Җирдән никадәр җиргә якынраксың, шул кадәр яхшырак ул. 19 гасырда ук Россия империясында иң укымышлы, динле, китаплы, мәктәп, мәдрәсәле, мәдәниятле, сәнгатьле халкыбыз ялан аяклы да, ялан йөрәкле дә булмады. Күрше Удмурт Республикасының Кистем авылы мәдрәсәсендә инкыйлабка кадәр 200 шәкертнең белем алуы мәгълүм. Иң кызыгы, авылның тарихын өйрәнгән, күп кенә ауылдашларның үзек нәсел чылбырын ялгарга, шәҗәрәләрен төзергә, ыру башын табарга ярдәм иткән Касим бик нәзенең ерак углы 40 тиенгә төйнәлгән Кистем авылы мәгарифенең 300 еллык тарихын табып, барлап, чишеп, бүген дә аны үз халкына җиткерә бара. Тел ул безнең милли кодыбыз. Менә бер генә сүз әйтик, моңлану дигән төшенчәне башка тел белән биреп булмый, үз тел белән мәсәлән. Ул татар телендә генә бар. Һәм безнең менә динебездә дә шундый әйберләр бар, аны нәкъ татар теле аркылы кешегә аңлатырга була. Раббыбыз дигән сүз, Господь дип әйтсәк нәрсәгә әйләнә? Амин дигән сүзне амин дип әйтсәк нәрсәгә әйләнә? Руслашу
Бу тел аркылы бара булып чыга инде һәм услашу аркылы христианлашуга китергә мөмкин. Әле христианлашу гына түгел, бөтенләй динсез калу мөмкин кешенең. Чөнки безгә, минемчә, христиан дине янамый, динсезлек яный безгә. Западтан килә торган, менә көнбатыштан килә торган бөтенләй динсезлек яный. Телсезлек яный сезгә? Телсезлек яный, әлбәттә. Һәм инде татар телен ничек тә булса саклап калырга кирәк дип тырышырга кирәк, чөнки татар телен саклый торган учак ул мәктәп. Кайсысы безнең 6-га бүленә? Әйе, 24. Астына сызабыз. Кем булышак? 24-тән соң нинди санны язабыз? Аниләр. Ни дисәң дә, татар халкы кайда гына яшәмәсен, авыл мәктәбе тирә-якның күркен әллә ничә кат арттырып җибәрүче, авылның кендеге, терәге, милли мөхитен тудыручы, телне үстерүче, халыкның газиз бишеге бит ул. Төбәкләрдә эшләүче татар мәктәпләре үз өсләренә һичшиксез зур җаваплылык ала. Халыкны үз туган телендә белем алырга мәҗбүр итүче бернинди дә канун, чара, корал да юк бит. Мәгариф бүлекләренә купшы саннар да, чуар процентлар да тапшырасы түгел. Өстән мондый бурыч та, максат та куелмый. Әмма кичкенәдән әлифнең таягын чамаларга өйрәнгән күрше Чуаш республикасында татарлар күпләп яшәгән авылларда, хәтта безнең күп кенә мәктәпләребезгә ана телен саклауда үрнәк булырдай милли мәктәпләр эшләп килә. Biz avulda yaşayız, bizning tatar tilimiz, ol bizning tep niyimiz. Çünkü balalar ana bilirge tiyiş tatar tilin. Şunun için Rusça da kirek bitindi. Çünkü şehirlerge kitteler anda da İmtihanlarını bireler Rus tilinde, iyi mi? Başta balaları nesige öğretirge kirek? Sanlarını bilirge tiyişler. Sanlarını bilge için de alar ekirtingine kuşu alularını öğrene başlayız. Sanlarını bilseler, barısı da bulamını. Sizge bit bunun için tülenmeyi? Ay, tülenmese, ol bizning bitinde tebişimiz, okuturga kirek. Vicdanınız sırağı bu için. Eye, balalarını bitinde öğretirge kirek. Emine misallarını, meselelerini şişkende. Biz meselelerini Rus tilinde de okuyuz, hem Tatar tiline küçerem. Yok, tuğtağız, bir Rus tilinde işlegeç yaramıyor mu? Rus tilinde anlayıp işlegeçkine yaramıyor mu? Anlatağız, indi anlasınlar diye biz. Tatar üst tillerinde de anlasınlar deyip anlatasın. Üst tillerinde de anlasınlar deyip bizim de anlatağız. Siz bilesiniz, siz büyük zor iş başkarığınızı bilesiniz mi? Biliriz. Әмма бу заманнар куй түгел шул, бу заманнар бүре. Күп сорап тормый, бер тешләсә йота да ала. Башкортстанның Мишкә районы татарлар күпләп яшәгән иң зур районнарның берсе. Бу аның узып барганда юл читендә кала барган татар атамалы авылларыннан күренеп тора. Тирәкәй, Атнавыл, Мәүлид, Яңа Караш, бу авылларның һәрберсендә кайчандыр үз татар мәктәбе эшләп килгән һәм замана тарафыннан йотылган булган. Мәктәпнең гомре өзелү белән авылның да тормышы туктала, авыллар сулыга, сөрлегә, әкренләп мәңгелек киштәсенә китеп юкка чыга. Узган ел Мишкә районының тагын 2 зур авылында, Татар байы һәм Яңагыш авылларында 2 зур татар мәктәбенең эшчәнлеге туктатылды. Без дәшмичә калмадык. Хатлар яздык, мөрәҗәгатьләр җыйдык, тырыштык, тырмаштык, әмма чукрак саңгырау заманнарда үз сүзеңне җиткерү, ишеттерү ифратта авыр мәсьәлә шул. Колак төбендә халык зары әле дә зыңлап тора. Авылга ничек тәэсир итәчәк бу? Авылның тарихын үзгәртәчәкме? Үзгәртәчәк. Авылда яшь гаиләләр бетеп киләләр безнең. Авылда бер кеше дә калмаячак дисәк тә, улылар гына утырып калачакбыз. Без үзебез менә шул авыл өчен янып яшәгән кешеләрбез. Авыл бетсә, мәктәп бетсә, авыл бетәчәк. Без бу җиргә татар булып яралганбыз. Шәшелгәнбез, сибелгәнбез, таралганбыз. Нинди кытга, кай илләрдә яшәсәк тә, телне саклап милләт булып калалганбыз. Хурланганбыз, таланганбыз әллә ничә. Һәр тарафтан усал заман җиле исә. Аллаһ шаһид. Аягүрә һаман татар, тик иелгән башны гына кылыч кисә. Күп сынаулар аша үткән, тормышның күп якларын үзенә сыйдырган, чыныккан, авырлыклардан һәр чак калкып чыккан, әле исән имин калган халкыбыз азагы хәерле булсын дип әйтергә күнеккән шул. Сабырлык төбе сары алтын, әмма һәр ялтыраган да алтын түгел шул. Шәт.
2023 елда халык санын алуның нәтиҗәләре дә игълан ителде. Россиядә татарлар 596 мең кешегә кимегән икәне дә билгеле булды. Рәсми саннар белән килешмәүчеләр дә күп булды, бәхәсләр дә күп купты. Кемдер исәпнең пандемия чорына туры килүе белән акланырга тырышты. Кемдер җан исәпнең өлешчә интернет аша узуына сылтады. Һәр хәлдә каш белән күз арасында адаштык. Ниндидер буыннар бәйләнеше ezildi бездә 2000 елда уже күзәтелә башлады. Бу нәрсә белән бәйле? Әлеге дә баягы шул милли үзаңның түбән дәрәҗәдә булуында. Бездә бит 2002 елда перепись халык санын исәпкә алу нәтиҗәләре буенча ул вакытта 20 меңгә кимегән иде. Biz 2000 yıllar başında 170 ming tatar idi bizde. 2002 yılga biz neticeler aldık %50 ming tatar. 2022 yılının halk sanını isep alu neticeleri boyunca уже %11 ming'e kaldık. Demek kilip çıga ol 20 yıl içinde biz 60 ming tatarımızı yugaltkan bulup çıgabız Ulyan silkesi. Bu bitinde fizik ölü tügül? Fizik ölü güne tügül indi. Fizik ölü de var. Vardır Kazan'a kitu de var elbette. Meskev'e, başka şehirlerge kitu probleması da var. Kiteler anda yaşlar da kite, elkenler de kite. Çünkü anda tırmış bütün türlediler bitindi. Hem şuluk vakitta milletin yaşarı probleması da var. Milletin yaşarı probleması var. Yaşlar arasında alar bitindi üzü tatar bulup yazılmıyor. Balasını da yazdırmıyor bit ol. Зиһенгә, аңга, калипкә ингән бу мәсьәләләрдә узак казынып, шыкчынып, авыр тузак иленгән хәтер ишеген ача алмыйча, замананың битарафсызлыгыннан, аңсызлыгыннан, хәтерсезлегеннән ут йотып кайныйсы һәм дә суына сыгына кала. Әмма салкын акыл белән эш итүләре хәерлерәк диләр түгелме? Эт өрә торыр, кырван юлында булыр. Без дә бихисап тарихи мәгълүматларга таянып, үз юлыбызны сала килдек. Башкортстан, Орынбур, Чиләбе якларында халкыбыз гомерендә калейдоскоптагы сыман кырыкка кырланып, күпме искә алырлык хәлләр, бурылышлар, вакыйгалар, үзгәрешләр булып узган бит. Асырлар тузанына күмелгән, катлам-катлам җәйрәп яткан бу бөек тарихыбызны балта белән юнып да хәтеребездән кырып төшерә алмассың. Кызганыч менә күп кеше уйлый инде, Башкортстан булгач анда башкортлар гына яшәгән. Казакстан булгач монда Казакстанда шулай ук казаклар гына яши. Алай түгел бит. Борынгы заманда бу безнең уртак тарихыбыз. Менә Иртыштан алып Дунайга кадәрле 400 ел буе ике дәүләттә безнең бабаларыбыз бергә яшәгән. Әлбәттә, монда канда бергә кушылган инде, рухи яктан да якынайганбыз. Шуңа күрә юкка гына без ислам дөньясының, ислам цивилизациясының бер үрнәк өлеше дип әйтәм мин аны, мактанып. Заманында без татарлар шул хәле бай булганбыз, шул хәле эшчән булганбыз, без шул хәле күп булганбыз. Без теге бүтән җирләрне тотып, бүтән үзебезнең менә мәктәпләребезне тотканбыз, мәчетләребезне тотканбыз. Менә безнең ул шундый үткәндәге шундый данлыклы заманыбыз. Әмма без хәзер шул үткәннәр белән мактанышып йөрибез. Әмма бүгенге чорга кайтканда карасак, безнең бу төбәктә киләчәге күренми. Магнитогорскида булдык, Оренбургларда булдык. Барабыз музейларга. Анда менә Россия өлкәсенә кергәннәрдә дөнья башлана бары тик 17нче гасыр башында гына. Руслар килгәч кенә. Әйтерсең дә анда таш гасырда булмаган. Аннан хуннар да чапмаган. Пешәнәкләр дә китмәгән. Ниләр татарлар да узмаган аннан. Менә ул тарих бөтенләй күрсәтелми. Безнең тарих бөтенләй күрсәтелми анда. Анда менә кая гына барсаң да башка халыкларның менә шушы дәүләтне үстерүгә керткән өлешләре күрсәтелми. Бу тарихыбызны дәврләр гарәбәсенә кат-кат төс-төс тизгәч, күңел яктырырлык дөнья күгендә мәңгелек гыйлем кояшы балкыячак. Моңа шик-шөбһә һич тә юк. 19 гасыр азагы, 20 гасыр башы Идел җаек якларында татар иҗтимагый хәрәкәтенең алтын чорларын да искә алдык бит.
Үз халкының якты язмышы өчен зур хезмәт кылган, агарту сәясәтен алып барган, милләтебезне аңлы, белемле, мәгърифәтле итү максатында зур көч куйган күпме әдибебез, мәгърифәтчеләребез, нәшриятчеләребез тарихтан билгеле. Тырышыйк, и хас вә гам, һәр көн үзгәрә заман, җитәр, йокламый һаман, таңнар атты бәдәвам. Камиль Тухватуллин – это человек, который сделал Тукай известный. Почему? Потому что он выпускал газеты. Она сначала на русском языке, потом на татарском. Газета «Фикр» и журнал литературный «Аль-Гаш Раджазит», и «Уклар», сатирический журнал, который Тукай полностью вел. И вот благодаря этим газетам Тукай стал известен всему тюркскому миру. То есть, если бы не было этих газет, был бы провинциальный поэт, о котором мало кто знал. И когда он приехал бы в Казань, ему пришлось бы заново все пробиваться. Но благодаря тому, что Камиль издавал газеты, вот, кстати, газета «Уральский дневник», который Тукай сам набирал, я думаю, то есть 907 год, Уральский. Тукай еще в Уральске. И вот он помогает своему другу, и это Камилю Тухватуллину, выпускать газеты, редактировать их. То есть он как бы вот здесь, в Уральске, он как бы полностью прошел, начиная от наборщика, кончая редактором газеты и журналов. То есть вот это вот прошло не только становление поэта, но и как журналиста, как печатника и тому подобное. Бүген кайчандыр бөек шигърият орлыгы шытып чыккан, халкыбызга Тукайны биргән, хәтта Уральск шәһәре үз төсмерен, аһәңен, төрки дөнья мирасын жуя бара. Уральск шәһәренең иске татар бистәсе юкка чыгарга мөмкин. Без генераль төзелеш планын да, җир белән тигезләнергә тиешле урамнарын да, биналарны да үз күзебез белән күреп кайттык. Бәлки соңгы тапкырдыр. Соңгы тапкыр шаң суктык, зар аттык. Тигезсезлектән, өлешсезлектән, өметсезлектән, тарихи гаделсезлектән әрнегән йөрәк түз. Вот здесь дом этот абсолютно без реставрации. Никогда не было никакой реставрации, ремонтов. Вот он живет с тех пор. Памятником он не является. Его снести могут буквально завтра, если выкупят, да. А это ведь получается 18 век, да? Это где-то, нет, это, наверное, где-то середина 19 века, да. А мечеть пользовалась очень большим, скажем так, уважением, это белая мечеть, да, и для Ахуна здесь вот была построена, ну, целое подворье, да, дом Ахуна отдельно стоял, дальше была деревянная пристройка, здесь вот мечеть с минаретом, это был такой комплекс. Застройщики выбирают вот такие разрушенные, полуразрушенные, ну, я не могу сказать, что это разрушенный, это хороший дом на самом деле, он как бы в целом состоянии, да, выбирают вот такие дома, скупают несколько участков вокруг, жильцам дают квартиры, покупают их отдельно, да, а эти дома сносят. Только в этом году, ну, порядка 10 зданий вот таких вот снесено. Прямо в центре города, с великолепной сохранностью. Они не имеют статуса памятника. Вот очень хорошо, что мы сейчас с вами это все отснимем. Завтра, может быть, уже эти жильцы будут жить в своих каких-то новых квартирах. А дома уже не будет. А здесь будет стоять пятиэтажка. Тау башыннан ургылып тәгәрәгән үзгәреш тәгәрмәчен туктатып булырмы? Кемдер моңа әле дә ышанычын югалтмыйча, өметләнә, тартыша, көрәшә. Юма читән үреп карасыннар, сүтеп яксыннар, безнең кебек әле була алсыннар. Чөнки һәр нәрсәнең чиге бар диләр бит. Тик юк чиге хаклыкның. Zaman көзгесе бәхетен күзләп бара читкә кагылган халыкның. Телевизорга ябышкан шикелле бөтен халык булмый zaman көзгесеннән кемне дә тартып алып. Көзгедә ачык күренә, кайда таш кителгәне, борчыла әби бабайлар тоеп фаш ителгәнен, кемнәрдер эшнең асылын белмәмешкә салына, көзгедә бит чынлыкта гаип бары чарга. Замана көзгесендә дә чырыбыз фетнәлесе күп. Теләсәң мотор яшәргә, йөрәк тиреңне күп түк. Сабак алып моторлыкка, батырлыкка юл ачык. Рухыбызны ныгытып калырга синдә ашык.